أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Һәммәбезгә дә ил-көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә Аллаһ Субхана Тәгаләнең иман, ислам, мәгърифәт нурлары насыйп итеп, һәрберебезгә дә аның сөеклеләре булырга насыйп итсен. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә каршында һәрберебезнең үзебезнең дәрәҗәбез бар. Аллаһ Тәгалә каршында һәрберебезнең үзебезнең торышыбыз бар. Бөтенесе дә бер тигез Күренсә дә Аллаһы Тәгалә каршында мәхлук буларак, ләкин иннә әкрамакум гыйндаллаһи әткакум, иң хәерлерәкләрегез Аллаһы Тәгалә каршында, ул да булса тәкъваракларыгыз ди. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә дә вә ликуллин дәрәҗәт мимма гамилу. Һәрберебез, һәрберегезнең, һәрберебезнең Аллаһы Тәгалә каршында үзенең дәрәҗәсе бар, кылган гамәленә карап. Ва ма раббука гафилун амма ямалун. Аллаһ Тәгалә гафил түгел сезнең кылган гамәлләрегездән ди. Ягъни бу Әнгам сүрәсендә китерелә, сезнең һәрберегезнең үзегезнең дә Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәгез бар, кылган гамәлләрегезгә карата. Чөнки Ва ман я'мәл мисқала зарратин хайран яра, ва ман я'мәл мисқала зарратин шәрран яра. Кем дә кем бер тузан бөртеге кадәр кенә изгелек эшләгән булса да, яшеренеп калмас. Кем дә кем тузан бөртеге кадәр кенә явызлык эшләгән булса да, ул да яшеренеп калмас, Аллаһ Тәгалә каршында бөтенесе дә билгеле. Аллаһ Тәгалә каршында бөтенесе дә күренеп тора, ул шушнардан гафил түгел, ягъни ул Аллаһ Субхана Тәгалә ваемсыз Мәхлуклары кебек ваемсыз түгел, ул да булса, ягъни һәрбер нәрсәне теркәп, һәрбер нәрсәне билгеләп, һәрбер нәрсәне күз алдында тотып тора. Сезнең әгәр дә изгелекләрегезне эшләдегез исә, Аллаһ Субхана Тәгалә сезнең изгелекләрегезгә карата тагын да югарырак күтәрә. Һәрберегезнең нинди изгелегегезгә карап, шуның да дәрәҗәсен китереп чыгара ди. Чөнки гыйлем әһеленең Гамәл әһеленә караганда, ягъни галимнең габидка караганда дәрәҗәсе югарырак. Ягъни гыйлемсез килеш гыйбадәт кылучыга караганда галим кешенең дәрәҗәсе югары Аллаһ Тәгалә каршында. Ләкин инде шушы галим кешенең галим кешенең гамәл кыла торган, белгән гыйлеме белән галимнең гамәл кыла торган галимнең дәрәҗәсе гади бер галимнән югарырак. Бактың исә габид. Белмәгән килеш, ягъни надан килеш, гыйбадәт кылучы бер дәрәҗәдә булса, белгән кеше гыйлем әһеле. Аның дәрәҗәсе югарырак икән, Белеп тә, гыйлеме булып та шуны гамәлгә куйган кешенең дәрәҗәсе гади белүчедән, галимнән югарырак икән. Ләкин гамәлгә куеп, үзенең гыйлеме белән олы галим булып, үзенең гыйлемен гамәлгә куйган галимгә караганда, Үзенең гыйлеме белән гамәл кылган ихлас галим тагын да югарырак дәрәҗәдә. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә ихласлыкны сорый. Ихласлыкны сорый. Ләкин шул ук вакытта гамәлләрегезне дә белгән белемегезгә таянып, гыйлемегезгә таянып үтәгез ди. Чөнки һәл ястәвилләзина я'ламун вәлләзина ла я'ламун белем адәме белем кешесе белән белгән кеше белән белмәгән кеше галим белән надан кешене чагыштырып булмас. Иннәмә яхшаллаһу мин гыйбадихил голәмә. Гыйлеме белән гамәл кылган кешеләр генә хакыйкый Аллаһ Тәгаләдән куркучы булып санала ди. Булган гыйлемең белән гамәл кылырга кирәк. Ләкин инде беләбез ки, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сүзе бар. Таләбул гыйльми фаридатун галя кулли муслим вәл муслимат. Гыйлемне үстерү, гыйлемне таләп кылу, шуңа күрә талиб дип атала ул, гыйлем өйрәнүче кеше, шәкерт дибез инде без аны татарча, гарәпчә талиб дип атала ул. Менә аларны ул син үлгәнчә кадәр өстеңдә, ирме син, хатын-кызмы, гыйлем алырга тиешле, син таләп кылырга тиеш шушыны, Аллаһ Тәгаләдән таләп итәргә тиеш шушы гыйлемеңне. Гыйлемне өстәргә тиеш, теләргә тиеш. Шуңа күрә ул фарыз булып тора адәм баласы өстендә. Ирме, хатынмы, мөэмин мөселман булсаң, син шуны белеп тор. Өстеңдә бу. Фарыз булды. Шуңа күрә валикуллин дәрәҗәт мимма гамилу. Аллаһ субхана тәгалә мимма галәмү түгел, мимма гамилу ди. Кылган гамәлләрегездән карап, Аллаһ субхана тәгалә дәрәҗәгезне бер-берегездән өстен кыла. Гамәл, гамәлнең дә ихлас булуы тиешле, ләкин шул гамәлнең дә гыйлемле булуы тиешле. Аллаһ субхана тәгалә шушыны безгә насыйп иткән. Шушындый дәрәҗәдә бирде. Ягъни гыйлемне өйрәнергә тиешле. Гыйлемне бүген төрле җирләрдән алырга мөмкин. Интернеттан ала кайбер кеше, китаптан ала, башка җирдән ала. Ләкин гыйлем ничек була? Гыйлем пәйгамбәрбез саллаллаһу ничек үзенең сәхабәләренә күзгә күз, күңелдән күңелгә, телдән телгә ничек тапшырган булса, гыйлем шунсы гыйлем булып санала. Калганнары нәрсә? Калганнарсы мәгълүмат булып санала. Гыйлем белән мәгълүмат икесе ике нәрсә. Мәгълүматны син ишеттең дә, ә, шулай икән, шушындый юл да бар икән дип беләсең. Ә гыйлем нәрсә? Син аны өйрәнәсең, ишетәсең, өйрәнәсең, үзеңә сеңдерәсең һәм шуны гамәлгә куясың. Менә монысы гыйлем. Аны тере кешедән башка, тере бер остаздан башка аны башкача үтәп булмый. Чөнки син мәгълүматны ишеттең дә телисең, кулланасың, телисең, кулланмыйсың аны. Ләкин гыйлемне син карыйсың, синең остазың, сине өйрәткән кеше, шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу дәрәҗәсен, аның вакытыннан ук ул үзенең дәрәҗәсе белән сәхабәләргә өйрәткән, аннан соң сәхабәләр табигыйннарга, шулай галимнәргә, шулай килә-килә бүгенге көнгә килеп җиткән икән. Кемдер әйтә, менә шуны үзгәртергә кирәк, хәзер бүген интернет вакыты, интернет заманы, тегеләй, мондый алга китеш. Алла сакласын. Бер Әнә подстанциягә яшен генә сукса да, бөтен мәхәлләдә ут бетсә, нәрсә эшләргә белмибез хәзер. Чөнки интернетка күнектек, телевизорга күнектек, телефонга күнектек. Ут бетте исә нәрсә эшләргә белмибез. Учак та җага белмибез хәзер, шырпы сызып. Шашлыкка чыгалар, учак җага белми хәзер халык. Шуның кебек хәзер. Үзе шашлык ашыйсы килә, үзенең учак җагасы җага белми, кабызып җибәрә белми, җандыра белми. Алла сакласын. Шуңа күрә элек-электән гыйлем бирү ысулы, шул гыйлемне гамәлгә кую ысулы, ислам динендәге булган гыйлемне алу һәм шуны гамәлгә кую бер вакытта да үзгәрмәде. Үзгәрмәячәк тә. Нинди генә яңа төрле ысуллар китерергә тырышсалар да, ул элек Пәйгамбәрбез салләллаһу галәйһи вакытыннан ничек булган, бүгенге көндә менә ничек бара, остаздан шәкерткә, күңелдән күңелгә, күздән күзгә, телдән телгә шулай гына бара ала. Тегеннән эләктердем, интернеттан күрдем, бу китаптан укыдым, булмый. Сине һәрвакыт тәртиптә саклап тора торган бер контролер кирәк. Ул контролер булмаса, син бара алмыйсың бу юлда. Алла сакласын, адашып китерсең. Әгәр дә синең контролерың хакыйкый дәрәҗәдәге гыйлемле бер адәм булмаса, синең контролерың шәйтан була, ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Ва нукайиду ләһу шайтанан ва һуа карин. Аның җилкәсенә шайтанны менгереп атландырабыз да, ул аның карендәше була, ди, аның якыны була, аны алып баручы була, аны ияртеп, юллап баручы була. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезне дә шушы шайтан вәсвәсәсеннән сакласын, хакыйкый гамәлгә куя торган ихлас бер гыйлемнәрне алырга насыйп итсен. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең догасы да, Аллаһумма инна нәсәлүкә гыйльмән нафиган ونعوذ بك من علم غير نافع ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله أكبر.